Hayırlı irte, hürmetli televizor karşılar, sizni Tatarstan yanılıkları bilen bugün men Oyzila Batırxanova tanıştırırım. Bugünkü çıkarılışta. 9 dekabr Vatan Geroylары күні Республика мәктәпләрендә батырлык дәресләре үткәрелә. Muhtajlarga вакытлы ярдәм. Татарстанда сиделка пилот проекты гамәлдә. Ustalar ачыкланды. Казанда Бүтін Россия яшь театр режиссерларының һөнәр фестивале тәмамланды. Bugün Vatan Geroylары көне шул уңайдан Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Татарстан халкына мөрәҗәгать белән чыкты. Бәйрәм тарихының тамырлары ерак чырларга барып тоташа. Илебезнең төрле вакытларда халыкка, күп милләтле ватанга тугры хезмәт иткән, сугышчан һәм хезмәт батырлыклары кылган асыл ул кызлары хөрмәтенә булдырылды. Россия дәүләте өчен истәлекле көндә халыкның үз каһарманнарын данлавы, ирешелгән бөек казанышлар турындагы якты хатирәләрне саклауга, гражданлык, ватан пәрвәрлек тәрбияләү эшенең тагын да җанлануына этәргеч бирә дилә президентның мөрәҗәгатендә. Ватан Геройлары көне уңайыннан бүген Татарстан мәктәпләрендә батырлык дәресләре үткәрелә. Казанның 124-нче рус-татар мәктәбе укучылары белән Россия герое, Татарстан геройлары Республика иҗтимагый оешмасы рәисе Газинур Хайруллин очраша. Ул өлкән сыйныф укучылары һәм юнар армия хәрәкәтендә катнашучылар өчен дәрес уздырачак. Чистайның 2нче лицейында батырлык дәресе Россия герое Алексей Кораблев катнашында үтә. Живешь в одной палатке, ночуешь в одной... Казанда Бүтін Россия яшь театр режиссерларының һөнәр фестивале тәмамланды. Аның быелгы төп үзенчәлеге Татарстан коллективларының гына катнашуы. Театр фестиваленең матур мизгелләрен сезнең игътибарга тәкъдим итәбез. Казаныбызда инде традицияга кергән Бүтін Россия яшь режиссуры һөнәр фестивале уңышлыгына узып китте. 6 көн дәвамында Татарстан театрларының 11 коллективы заманча һәм үзенчәлекле спектакльләрен тәкъдим итте. Афишага 16 спектакль кертелгән иде. Алар Казанның 6 театраль мәйданчыгында күрсәтелде. Яшь режиссура тамашачыларына үзенчәлекле формалар белән, үзенчәлек эчтәлек белән театрга тартырга тиеш. Фестивальнең максаты да шул. Татар театры гомумән театр сәнгате үсүе дә, аның торышы да яшьләрдән тора. Фестивальнең төп максаты яшь режиссерларга профессионал мөхит тудыру, аларның иҗатын киң катлам тамашачыга җиткерү, театрлар белән хезмәттәшлек итәргә ярдәм күрсәтү. Без һәр вакыт бер принциптан чыгып бәя бирәбез. Килгән кунакларга, күрсәтелгән спектакльләргә сыйфат, беренчедә сәнгати сыйфаты, художество сыйфаты булырга тиеш. Тематика, чыгылап та көн кадагына туры килергә тиеш проблематика әсәреннән һәм әлбәттә артистларның уены һәм беренче чиратта әлбәттә режиссура, чөнки ул бөтен менә шушы артистларны да музыкаль бизәлешендә, сәхнә бизәлешендә ул берләштерә һәм ул бердәм шундый бер иҗат җимеше күрсәтә. Чыгылап та бүгенге көн, хәзерге көн спектакль театрында режиссер фигурасы бик мөһим. Бигрәк тә бик мөһим ул профессия өчен, театр өчен яшьләр булуы, яшьләр килүе. Бу карашкыны күз алдымнан югалтыгыз дип акырып җибәргән. 12 ел дәврендә әлеге фестиваль бара. Нинди үзгәрешләрне менә мин күз алдыма хәзер күрәм, бит. Элек режиссерлар, яшь режиссерлар форма белән бик нык мавыга иделәр. Форма. Менә соңгы 2 елда мин күрәм, режиссерлар спектакль эчендә кеше турында сөйли башладылар. Кешенең үзенчәлеге, кешенең яшәешенә күбрәк игътибар бирә башладылар. Һәм спектакль
тормышка әйләнде. Фестивальда 35 яшькә кадәр булган режиссерларның спектакльләре яки ул яшьне узган булса да, режиссерның дебют эшеннән соң 5 ел дәвамында куйган спектакльләре дә катнашты. Тамашачылар игътибарына соңгы театраль сезонда сәхнәләштерелгән спектакль премьералары тәкъдим ителде. Спектакльдә бит диалоглар, монологлар гына түгел, интервьюлар гына түгел, тагын шын барлык вакыйгаларны без театральләштереп куябыз. Бу спектакльдә булган бүтән өзекләр дә шын барлыклар, шын булган хәлләр. Бездә шул кадәр каты дефицит иде режиссерларның кадрларга, бер кемдә булмаган. Ләкин хәзер әйтеп була, ситуация бик нык үзгәрде. Үзебезнең режиссерлары, татар режиссерлары бигрәк тә, Татарстан режиссерлары үсештә алар хәзер бар. Алар бер төркем, уннан артык безнең режиссер һәм чакырылган режиссерлар да үзенең картина ничектер менә шушы гомуми картинаны үз өлешен кертәләр. Бүгенге көндә әлбәттә безнең Татарстан театрлары читтән килгән режиссерлар белән дә эшли һәм инде менә бу аралашу тагын да байыта. Мәсәлән, безнекеләрне, читтәгеләрне һәм алар бер-берсеннән күреп эшлиләр. Барыбер әйтәләр бит, яхшы конкуренция булырга тиеш. Первый раз работаю в театре Кореева по приглашению. Бу театрда беренче спектакль куюым. Мин күптән үзенчәлекле тылсымлы әкият куярга теләдем. Монда труппаның һәм минем теләгебез туры килде. Кабат бу театрда яңа спектакльләр куяр идем. Актерлар белән бик җылы мөнәсәбәттә. Алар көчле профессионаллар. Режиссура ул ел сайын үсергә тиеш. Әгәр дә яңалык булмаса, бу фестивальне үзгәртеп уздырып булмас иде. Татарстан мәдәният министрлыгы ярдәмендә быел да шушы катлаулы ел булуга карамастан фестивальне үткәрә алуыбызга бик бәхетлебез. Алия Галиуллина, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Әмінә иҗат әһелләре өчен Шәриф Камал исемендәге әдәби премия гамәлгә куелды. Мәктәп укучылары, студентлар, 12-дән алып 30 яшькә кадәр авторлар хикәя, новелла, кечкенә повесть, нон-фикшн жанрларына караган татар телендәге проза һәм әдәби тәрҗемә әсәрләрен 15 декабрьгә кадәр экранда күрсәтелгән электрон адреска юллый ала. Бүген Мәрҗани мәчетендә хәләл яшәү рәвеше Бөтен Россия конференциясе үткәрелә. Әлеге чарага ихтыяҗ барлыгы әле күптән түгел генә шул ук темага оештырылган түгәрәк өстәл вакытында ачыкланган иде. Фәнни-гамәли конференция эше башланганчы журналистлар өчен матбугат очрашуы оештырылды. Шуны әйтәсем килә, хәле ул рөхсәт ителгәнне аңлата. Аллаһ Тәгалә тарафыннан ашарга, эшәргә, кулланырга рөхсәт ителгәнне аңлата, аның каршылыгы харам. Конференциягә хәләл индустрия вәкилләре, ислам финанс белгечләре чакырылган. Фикер алышу өчен хәләл яшәү рәвеше буларак хәйриячелек, хәләл инфраструктура, хәләл бизнес темалары сайлап алынган. Хәләл ул бартик ризык кына түгел, ул бартик тавык яисә сыер ите генә түгел, ул бөтен безнең яшәү рәвешебез. Ягъни хәләл лайфстайл. Безнең Татарстан Республикасы президентыбыз да Рустам Нургалиевич Миңнеханов та үзенең чыгышларында еш кына менә шул хәләл белән бәйле булган мәсьәләләрне күтәрә. Хәләл лайфстайл рәвешендә булырга тиеш дип әйтә. Чөнки ул безнең бартик ризык мәсьәләсен генә үзенең эшенә алмый, бәлкем безнең яшәү рәвешебезне дә эшенә ала. Аның эчендә киеме дә бар, модасы да бар. Аның эчендә әйтик безнең эшләгән җирләребез дә кая эшлибез, дөрес итеп эшлибез микән, хәләл булган табышлар алабыз микән? Менә бу сорауларны без үзебезгә сорыйбыз. Әлеге конференция кысаларында инвалидларны социаль, иҗтимагый һәм мәдәни тормышка тарту өчен шартлар тудыру мәсьәләләрен чишүдә максат итеп куела. Конференция турында без күптән сөйләштек инде. Менә Ирек хәзрәт әйтте, түгәрәк стелдә уздырган иде сентябрьдә. Шунда аралашканда безгә фикер килде. Бу зура күләмдә конференция формасында үткәрик дип. Авыр вакытлар булса да шул пандемия белән бәйле, бәлки бербер без шул карарга килдек тә һәм чыгарырга булдык. Монда шактый күп билгеле кешеләрдә чыгыш ясарга тиеш.
менә Лири Харисовның да, Җәлил хәзрәт тә анда чыгыш ясарга тиеш. Бик кызык темалар белән Хәләл тормыш рәвеше проекты җәмгыятьтә киң таралып барган динсезлек, агрессияне, битарафлыкка каршы туру, мәрхәмәтлелек, гуманлылык кебек сыйфатларны тәрбияләүне күз уңында тота. Мөршидә Җиһан, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Мөслимдә кокланган каз Россия төбәкләрендәге иң тәмле ризык. Мәскәүдә озык-төлек ил күләм конкурсы тәмамланды. Казны Мөслим районыннан Ирек Хәмәдишин коклап җибәргән. Каз ите бик тәмле булу өстенә организмга файдалы да. Анда углеводлар юк, ә каз мае токсиннарны чыгарырга сәләтле. Ит витаминнарга, аминокислоталарга бай. Алар вирусларны бетерүгә булыша. Конкурста Казан чәкчәгедә җиңүчеләр исемлегенә керде. Татарстанда инвалидлар 10 көнлеге дәвам итә. Декаданы максаты җәмәгатьчелек игътибарын мөмкинлекләре шикләнгән кешеләр проблемаларына җәлеп итү. Бүген сүзебез Буада яшәүче Наил Зайнетдинов турында. Физик мөмкинлекләре шикле булса да, ул үз алдына куйган максатларына ирешкән. Тормыш авырлыкларын җиңеп яшәүче улы җанлы Наил әфәнде белән Буадагы коллегаларыбыз очрашты. Бергәләп дәрес әзерлиләр, шигырьләр өйрәнәләр, хәтта шашка шахматта уйныйлар. Математика буенча нинди дә булса кыенлыклар булса, фәния әтисенә мөрәҗәгать итә. Төгәл фәннәр белән кызыксынудан тыш, Наил буш вакытында интернет челтәрләрендә утыра, шигырьләр дә яза. Аның үзенчәлекле булып тууы бала чагында ук аңлашылган. Шуңа да карамастан, Наил әлеге диагнозның соңгы нокта булмаганлыгын раславын дәвам итә. Иң зур җиңүләрнең берсе финанс институтын тәмамлау. Бик каты яхшы укыды, шуны белән керергә еңгел булды. Бер дә кыенлыклар күрмәдек. Экзаменнарда беренче булып бирде. Институттан соң Наил туган ягы Буага кайта. Газетада белдерү буенча булачак хатыны белән таныша. Хәзер алар икәүләп фәнияне үстерәләр. Ул әти-әнисенә барлык эшләрендә дә булышырга тырыша. Кызыбызны икәү бергә сатып, икәү бергә каршы алабыз. 4нче сыйныфта укый. Бик матур укый, бик әйбәт укый. Аллага шөкер. Аллага шөкер, шунда гаиләгәмә Ходайдан рәхмәт укыйм. Күршеләре дә ике арада эзне суытмый. Көн сайын хәл белергә кереп чыгалар. Ялда да, эштә дә бергәбез диләр. Бик әйбәт азык кешеләр. Наил да, Роза да керүгә чәй белә кыстылар, чәй эчерәләр. Актив яшәү рәвеше бу гаиләнең девизы. Наилнең күптәнге хыялы Буаның махсус шартлар тудырылган яңа спорт комплексында шөгыльләнү. Ания Габадуллина, Алсу Сәмигуллина, Айрат Насрулов, Татарстан яңалыклары. Түбән Кама районында «Сиделка» дип исемләнгән пилот проект гамәлгә ашырыла. Ул өлкән яшьтәгеләргә һәм инвалидларга ярдәм итү максатыннан барлыкка килгән. Хәзер әлеге хезмәттән Түбән Камада 55 кеше куллана. Тулырак алдагы видеоязмада. Кызы кебек итеп күргән Гөлширә Мостафина 86 яшьлек Нина Каширина көндә зарыгып көтә. Белә, иртән ул кибеткә кереп кирәкле азык-төлекләрне алачак. Аннары өй мәшәкатьләре башлана. Ашарга пешерү, җыештыру, юындыру. 6 сәгать эчендә барысына да өлгерергә кирәк. О, әбидәлинең яхшы. Бик рәхәт. Үз балам шикелле яшим мин аны. Гөлширә Мостафина өчен бу көндәлек хезмәт. Әлеге эшкә хатын-кыз 3 ай элек керешә. Махсус курслардан соң Нина Каширинага ярдәмче булып килә. Иртәнге 7-гә киләм, сәгать 1-гә хәтләшим. Сиделка проекты Түбән Камада 2019 елда эшли башлый. Ул социаль ярдәм күрсәтү үзәге һәм содействие оешмасы белән берлектә тормышка ашырыла. Хезмәткәрләрне сайлау шартлары гади. 40-тан алып 60 яшькәчә медицина кенәгәсе һәм тәҗрибә булу. Әлеге проект үзләрен карый алмаган өлкәннәргә һәм инвалидларга ярдәм итү максатыннан барлыкка килә. Төп шарт мохтаҗларның пенсияләре 15 меңнән дә артмаска тиеш. Башкаларга хезмәт түләүле. Хәзер әлеге хезмәттән 55 Түбән Камалы куллана. Теләк бар икән, социаль ярдәм күрсәтү үзәгенә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Гөлия Нигъмәтуллина, Фәхри Исламов, яңалыклар. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов ярдәме белән ачылган тәүлек әйләнәсе татар телендә эшләүче Шаян ТВ балалар каналы 2 яшьлеге уңайыннан 10 декабрь көнне онлайн бәйрәм концерты оештыра. Бәйрәм чарасы Сәйлән балалар телевизион татар җыры фестивале лауреатлары чыгышы һәм балачак җыры бәйгесендә җиңү яулаган 5 клипны тәкъдим итү белән үрелеп барачак. Сәйлән фестиваленең 2нче сезоны җиңүчеләре татар эстрадасы йолдызлары белән бер сәхнәдә чыгыш ясаячак. Тамашачылар өчен концертның туры эфиры Шаян ТВның YouTube каналында һәм Instagram аккаунтта тәкъдим ителә. Соңрак Шаян ТВ каналында да карап булачак.
Казан зооботаника бакчасы яңа жәндекләр белән даими тулыланып тора. Күптән түгел бирегә ак арысланнар кайтартылды. Жәндекләр яңа шартларга ничек ияләшә? Хәбәрчебез кызыксынды. Это Крикс. Один из двух братьев, он чуть-чуть, может быть, поменьше размером. Крикс һәм Каспер кушаматлы бер туган арсланнар яңа яшәү урыннарында беренче кыюсыз адымнарын ясыйлар. 6 яшьлек җәнлекләр циркта эшләгәннәр, кечкенә читлектә яшәгәннәр, иркен яңа читлектә әлегә үзләрен кыюсыз тоталар, шикләнәләр. Замбези елгасы бакчасының яңа җәнлекләренә килүчеләр сокланырга өлгергәннәр инде. Очень красивые, такие величественные. Тем более белых мы ни разу не видели. Первый раз. Табигатьтә ак арсланнар Көньяк Африкада яши, әмма алар бик аз, нибары 300 баш калган. Алар кызыл китапка да кертелгән. Күбесе зоопаркларда һәм тыйлыкларда яши. Шуңа күрә Казан зооботаника бакчасының планнарында аларның санын арттыру. Ике туган абый, аларның авырлыклары 230 килограммга якынлаша. Яңа шартларга әле алар иеләнәләр. Шуңа күрә алар циркта бәләкәй клеткада булса, хәзер зур шушындай матур вольерларга чыгалар. Фанис Мөхәммәтов, Мурат Ветшин, Рәмзин Мигранов, Татарстан яңалыклары. Табигатьнең тиңдәшсез гүзәл байлыгы булган урманнар нинди хәлдә? Урманнарны яңартуда ниләр эшләнә? Яңа ел чыршларын кайларда үстерәләр? Татарстан радиосының Яңа көн туры эфир программасы шушы һәм урманнарга бәйле башка мәсьәләләргә багышланды. Студия кунагы Казан дәүләт аграр университетының урман хуҗалыгы һәм экология кафедрасы профессоры, Россиянең һәм Татарстанның атказанган урманчысы Харис Мусин радио тыңлаучыларның сорауларына да җаваплар бирде. Галимгә без дә берничә сорау белән мөрәҗәгать иттек. Харис Айнединович, хәерле иртә, исәнмесез? Табигый байлыгыбыз урманнарның торышын ничек бәялисез? Мен әйтер идем, бүген урманнарыбызның торышы, менә Аллаһка шөкер дип әйтергә кирәк. Шушы үзгәртеп куру чорыннан да бик уңай гына чыктык. Җайлыгына монда әйтергә кирәк, үзебезнең урман хуҗалыкларында саклый алдык, алардагы коллективларында саклый алдык. Бүген көндә белеп торасыз инде, мен аграр университетта менә укытам. Менә бу урман хуҗалыгында ничә еллар эшләвемне, нәрсәләргә мине табигать, урман үзе өйрәтте. Мин шуны бүген үземнең менә шәкертләремә, киләчәк буын урманчыларына бирегә тиешле дип вазифа иттереп карыйм. Шу кадәр иттереп, аннан соң безнең студентларыбыздагы күбрәк урман хуҗалыгы факультетына авыллардан киләләр, урманга якын кешеләр, табигатькә якын балалар. Алар шулай ук әтиәниләрдәге менә шушы юнәлешне сайларга балаларына мөмкинлек биргәннәр. Урман патшасы булган имәннәр күпме? Яшь үсентеләр утыртыламы? Бүген урманчылар, гомумән Татарстан җитәкчелеге, республиканың җитәкчелеге менә авыл хуҗалыгында файдаланмый торган җирләрдә урман утырту программасы белән шөгыльләнәләр. Бу программа бик уңышлы гына республикада бара. Юллардан барганда күрәбез инде. Монда яңа урман пәйда булган. Идел буенда да салам бөтенләй Карасак Россияда, бұл өлкәдә инде иң алдыңғы, иң булдыклы республика Татарстан республикасы. Мен әйтәм, күпмәле дәрәҗәдә бу инде Рөстәм Нургалиевичнең урманчыларга, урманнарга менә зур игътибар һәм аның яхшы карашы белән бәйле дип. Яңа елны каршылаганда чыршыларга ихтыяҗ арта. Шулай да чыршылар сатылып бетми. Базарларда ташлап калдыралар. Моңа күңелегез сызланмыймы? Моңа инде без үзебез генә менә урманчылар гына йогынты ясый алмыйбыз. Безнең республикабызда ак чыршы кызыл китапка кертелгән. Без республикадан кисмибез. Ул безнең менә төньяк урман хуҗалыкларында урнашкан урманчылыкларыбызда үсә. Лубян урманчылыгында, Саба урманчылыгы, Арча, Ислетар урманчылыгында үсә ала бу чыршы табигый рәвештә ак чыршы. Аны күбрәк кертәләр безнең күрше төньяк күршеләребез республикалары. Анда инде бик күп итеп кертәләр, бик күп итеп ташлап чыгып китәләр инде. Менә ул бик аяныч хәл. Ташландык чыршылар маллар, әйтик, кешеләргә менә дигән витаминлы ризык бит. 80-нче
70-нче елларда менә бу олысыны хәзерләү республикада бик яхшы таралган иде. Алар инде комбикормага да файдаланалар, былай да терлекчелек өлкәсендә киң файдаланалар. Әзрәк бу сүлпәнәйде. Ну, яңарыш, менә яңа бу күтәрелеш белән бара, бүгенге көндә ылыслы онны хәзерлиләр республикада. Урман сакчыларына, шыршы үстерүчеләргә һәм гомумән якынлашып килүче яңа елга теләкләрегезне дә ишетәсе килә. Урманда озак дәврле, дәвамлы хезмәт иткән кешеләр, алар инде безнең табигатыбызга, республикабызның, Россиянең урманнарына хезмәт иткән, менә аларга хезмәт итүгә гомерләрен багышлаган кешеләр. Мен буларга инде сәламәтлек теләр идем. Шушылай ук шушы хезмәтләрен дәвам итеп, гомумән җәмгыятебездә иң үрнәкле, иң табигатны саклый торган кешеләр булып калып, табигатыбызның, урманнарының үсешенә зур йогынты ясый торган затлар булсыннар иде, асыл затлар булсыннар иде. Ә инде менә халкыбызга, урманнарыбызга игътибарлы булып, урманнарыбызга зыян салмыйча, урманнарыбызда үзебезгә, җаныбызга рәхәт, тәнебезгә сихәт тауып, бергә яшәргә, сәламәт булып, балаларыбызны, гаиләләребезне үстереп, өлкән яшьтәге кешеләргә игътибарлы булып, табигатькә игътибарлы булып, матур иттереп, республикада яшәргә язсын. Әңгәмәгез өчен зур рәхмәт, Харис Айнетдинович. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Әмин Айзилә Батырханова бүгенгә сезнең белән саулашам. Сау сәламәт булыгыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз.